чыңлады. Қараңғыда, йылдызлар арасында Алла өлді. Мен төш көрдім. Кисәтуге ақшағандыр. Hücum yakınlaşa. Hocam, bu dünya yufka çıkacak. Миңа сугышчылар керек. Мен альянс төзим. Барыбызны да яклар өчен. Төркемегез көчле дип уйлыйсызмы? Үстеңә чапкан үгезне туктата алмасаң, кызыл плащны селтәүдән файда юк. Сине мында никтер җибәргәннәр бит. Калган гомерең шуны эзләп узса да, син җавапны табырга тиеш. Каһарманнар чырыенда үткән дигән идем. Кайтарырга кирәк димәк. Намусын оныткан җәмгыятьтә яшибез без. Шулай бит, Бэтмен.